Хайырлы күн барыгызга да. Бүген кабаттан мин сезнең белән гаилә көн күреш гадәтләренең яңа чыгарылышы белән. Бүген мин сезгә сөйләп китәсем килә бер гадәт турында. Ул баланы пишкә тыгып, ныжы куыру йоласын башкару. Менә ныжы куыру. Ишкәнегез бармы шушындый сүз? Бәлкем сездә башкача атала торгандыр ул. Менә хәзер сөйләп китим әле аның асылын дип әйтик инде. Гадәттә бала җылый. Җылый бер туктаусыз, аякларын менә булай итеп үзенә тарта, иченә бөрештергә инде. Туктамыйча җылый, аның иче авырта. Менә шул вакытта баланы пишкә тыгып дәвалаганнар дип әйтик инде. Аны ипи көрәгенә бәйләп, әз генә бәйлиләр инде төшеп китмәсен өчен. Иссе пиш түгел инде ул. Менә элек бит инде пиштә безнең ипиләр пешергәннәр, башка төрле әйберләр пешергәннәр, име камыр ризыклары. Шушы суынган гына пишкә баланы ипи көрәгенә бәйләп тыгып алалар. Тыгалар, алалар, тыгалар, алалар. Һәм бу вакытта ике кеше сөйләшә. Берсе сорый: "Нәрсә куырасың? Ни куырасың?" "Ныжы куырам." "Ни куырасың?" "Ныжы куырам." "Ни куырасың?" "Ныжы куырам." Тыга ала, тыга ала. Ишеннән дә бит бу баланың иш авыртуы шуның белән туктый.